Һәммәмде сағындым, алыста хәзер син, төшемдә күрдем, бурышлы сиңа мин. Аралар безде айырады, көннән төн сынатады. Ауыр синсез жаныма, һәр вакыт син йөрәктә. Сине яратып мин яшим, синсез каратын күңелдә. Синсез ничек буларым, һәр вакыт син минем тәрәктә. Синдә ин улкан дәрәҗә, ничек пәйгамбәр өйрәтте. Эш кайта син сөекле, синең ризан, җәннәт ашкышы. Безгә тәрбия син бирәсең, ашатып эчереп үстерәсең. Кайгыдан, елаудан саклап, коры яхшылыкты сайлап. Бурышлы бала әмәсенә, бөтен зәт өчен бурышлы. Онытпа әмәнде үскәндә, ул синең беренче асылы.